Кино карарга яратасызмы? Мин дә салкын кичләрдә җылы юрганга төренеп яраткан фильмымны кушып куярга яратам. Фильмнарым исемлегендә татар кинолары да бар. Һәм мин уйга баттым. Татар киносы асылында нәрсә ята? Зур тарихы бармы аның? Гомумән, татар киносына нинди билгеләр хас? Мин Азилә Мортазина һәм сез Шыңгыл проектын карыйсыз. Киттек! Татарстанда беренче тулы метражлы фильм 1927 елда төшерелгән. Сүз Булат Батыр фильмы турында. Фильмны агач иләрдән торган иске татар бистәсендә, Орча кырында һәм Казан кирмәне диварлары янында төшергәннәр. Кызыклы факт. Фильмның режиссеры һәм консультанты Каюм Поздняков соңыннан беренче профессиональ татар кинорежиссеры булып тарихка кергән. Булат Батыр кебек көн кадагындагы проблемаларны күтәргән, җәмгыятьтәге булган мәсьәләләрне фаш иткән фильмнар аеруча популярлаша. Һәм әлбәттә, хөкүмәт белән тыела башлый. Ләкин әлбәттә, халык андый фильмнарны ярата. Совет чорында исә бары кинохроника гына иҗат ителә, нәфис фильмнар икенче планга кала. Ләкин аншлаг белән узган кинолар юк түгел. Мәсәлән, Гариф Ахуновның Хәзинә, Гомәр Бәшировның Намус экранизациясе. Буларның күбесен Мәскәүдә төшергәннәр. Аларда безнең артистларның яшь чагын күрергә мөмкин. 1929 елда Татарстанда кино төшерү хезмәте Восток кино акционерлык җәмгыятенә тапшырыла. Ул ТАССРның 10 еллыгы уңаеннан Татарстан 4 елга иле документаль лентасы чыгара. Әлеге фильмга музыканы күренекле татар композиторы Салих Сайдашев иҗат иткән. Беренче тулы метражлы документаль фильмны бөтен Советлар Союзы буенча күрсәткәннәр һәм ул зур уңышка ирешкән. Ләкин яңа дәвергә Казан үз кинематографиясенең традицияларын югалткан хәлдә аяк баса. Милли кино сәнгате кирәклеге ачыклана. 2004 елда Илдар Яхбаровның Күктау картинасы чыга. Фильмның төп герое Америкадан бер гаилә уллыкка алырга җыенган ятим малай. Тик ул андый киләчәкне авыр кабул итә һәм үзенең әнисен табарга карар кыла. Нәкъ әлеге фильмда без бүгенге көндә дә татар режиссерлары күтәрергә күнеккән темаларны күрә алабыз. Милләт өчен борчылу, ана һәм хатын-кыз роле, аталар һәм балалар проблемасы һәм башкалар. Иң мөһиме, биредә татарның глобальләшеп баручы дөньяда миллилеген саклап калу мәсьәләсе ачыклана. Туган як, туган җир, туган авыл – булар барысы да бүгенге көндә бик актуаль һәм фильмнар өчен аеруча мөһим темаларның берсе. Билгеле, авыл ул гади генә урын түгел, ул үзенә күрә символ. Татар фильмнарына ышансаң, бары авылда гына татарлар яши. Алар чәй ичә, агач йортта яши, әдәби телдә сөйләшә һәм бер дә сүгенми. Иң кызыгы, фильмнарда хәтта әбиләр дә үзгәрми. Алар шул ук ак яулык кия, төрле әйтемнәр һәм мәкальләр белән сөйләшә, оек баш бәйли. Бу кануннардан бераз читкә тайпылсаң, сине тәнкыйть көтә. Моны без 2023 елны Байбулат Батулланың Гәдәш исемдә фильмы мисалында күзәттек. Тагы бер татар фильмнарының үзенчәлеге бер җинеснең өстенлеге. Сүз хатын-кызлар турында. Мәсәлән, Күктау фильмында төп герой илаһи образындагы әнисен эзли. Бибинур фильмында аналарын, туган якларын оныткан кешеләр начар кешеләр итеп тасвирланган. Айсылу фильмы заманча Золушка тарихын кабатлый һәм көчле хатын-кызның хыялын чынга ашыруы турында Сабын операсы жанры кысаларында сөйли. Тапшырылмаган хатлар фильмында сюжет бер хатын-кыз тормышына нигезләнгән. Ул бер үзе балаларын тәрбияләп үстерә. Дилеммада хатын-кызны улылау абсурд дәрәҗәсенә күтәрелә. Төп героиня беренче тормышта Болгар ханбикәсе икәнен искә төшерә. Соңгы елларда гына татар режиссерлары иратларга мөрәҗәгать итә башлады. Татарга кино өлкәсендә дин темасын күтәрүдә табигый күренеш. Мәсәлән, Юлия Захарованың Хәлимә фильмында мәктәптә укучы кыз яулык бәйләгән өчен яшьтәшләре тарафыннан кыйсытыла. Әмир Алияскәров һәм Рамил Фазлыевның Мулла фильмында төп герой татар авылының тамырында яткан имансызлык белән көрәшә. Замана проблемаларын дини күзлектән ачу татар фильмнарының аерылгысыз бер өлеше. Раил Садриевның Тегеннән кунак дигән мистик комедиясы да нәкъ дини проблемаларны күтәрә. Биредә эчүчелек, ялган иман, көнчелек һәм кумсызлык турында сөйләнелә.
Кызыклы факт, әлеге кинофильмда танылган татар язучылары да уйнаган. Мәсәлән, Рыкаил Зайдулла, безнең Мираж журналының баш мөхәррире Ләбиб Лерон. Шулай итеп, без акрын гына татар комедиясе жанрына килеп тукталдык. Әйе, татарлар да көләргә ярата. Тик нигәдер безнең режиссерларга көлкеле фильмнар бик авырдан туры килә. Алар я ясалма, я бөтенләй кызык түгел. Гадәттә татар комедиялары яңа ел тематикасы белән бәйле һәм гыйнвар бәйрәмнәрендә генә күрсәтелә. Алар гаилә, дуслык, эштәге мөнәсәбәтләр темасын күтәрә, ностальгия һәм тормышчан күренешләрдән гыйбарәт. Ләкин татарда мөһим проблемаларны күтәргән комедиялар юк түгел. Мәсәлән, Рөстәм Рәшитовның Кире комедиясе, авыл, хатын, кыз, халыкның авыр тормышы, мәхәббәт темасы. Булар барысы да татар кинематографиясендә иң еш очрый торган темалар. Соңгы елларда гына яшь режиссерлар тема кырын киңәйтте. Ләкин аның шаткылары 2010 елларда ук күренә башлаган иде инде. Мәсәлән, 2011 елда чыккан Минем замана фильмы замана яшьләре һәм наркомания темасын ачып сала. Яшьләр төшергән фильм аның аудиториясында яхшы кайтаваз алган. Татарда билгеле бер кинотрадицияләр булмау яшь режиссерларны театрга мөрәҗәгать итәргә итерә. Без, татарлар, театр дөньясын яратабыз шул һәм аңа һәрвакыт тартылабыз. Шуңадыр да татар фильмнарында аның элементларын кертеп җибәрү бик табигый. Ләкин театр тормышы белән артык кызыксынып китү фильмнарга яхшы йогынты ясамый. Ничектер ясалма килеп чыга, килешәсезме? Татарча фильмнарда рус теле зур роль уйный. Мәсәлән, уңай персонажлар, халкы, милләт өчен янып торган милләтпәрвәр кешеләр нибары татар телендә сөйләшәләр. Шәһәр сихренә буйсынган, халкы, милләтен оныткан кешеләр рус сүзләрен кыстырып сөйләшә. Мәсәлән, Тапшырылмаган хатлар фильмында Искәндәр персонажы. Соңгы елларда татар киносы безне үзенчәлекле һәм тирән эмоцияларга бай фильмнар белән куандыра башлады. Мәсәлән, Ядәш исемдә фильмында бала психологиясе, Илдар Яхваровның Исәнмесез киносында туганнар мөнәсәбәте, Илшат Рәхимбәевның Микулаенда чынбарлыкны кабул итү турында бәян итә. Алмаз Нургалиевның Җылак фильмы исә танылган актер Әсхәр Шакировның тормышын сөйли. Татар фильмографиясында сериаллар да аеруча зур урынны алып тора. Ялан аяклы кыз, ак чәчәкләр сериаллары барыбызның да күңелендә. Татар сериаллары турында күбрәк беләсегез килсә, комментарийлар языгыз. 2023 ел татар киносы өчен үсеш ноктасы булды. Нәкъ бу елда татар кино, татар классикасын экранлаштыруга юнәлдерелгән проект алып бара башлады. Әмирхан Еникинең 823 чакрым, Мөхәммәд Мәхдиевнең Без 41 ел балалары әсәрләре экранлаштырылды. Салават Юзеевнең Гашыйклар тауы фильмында искә алырга кирәктер. Гашыйклар тауы шулай ук туган җир, мәхәббәт, аталар һәм балалар проблемасын күтәреп чыкты. Татар фильмнарының киләчәге томан төшкән урман кебек. Юл табуы кыен, сукмаклары күренми, ләкин барыбер ниндидер өмет чаткысы бар. Яшь талантлар һәм берсеннән-берсе матур һәм үзенчәлекле фильмнар белән без бу торгынлыктан чыга алачакбыз. Happy End'ны көтәргәме? Карарбыз. Сезнең белән мин Айзилә Мортазина булдым һәм сез Шыңгыл проектын карадыгыз. Гадәттәгечә сездән лайк, комментарий, репост һәм сорауларыгыз, шелтәгез, бәлки яхшы сүзегез булса, аны да комментарийларда язып калдырыгыз. Очрашканнарга кадәр